2020-2021 оқу елын біздің инде көп бай тарихы болған мектепте 25 оқушы белән башлап җибәрәбез. Бу 25 оқушыга безнең 11 укытучы белем һәм тәрбия бирәчәк. Ул 11 укытучының арасында безнең инде 3 яшь специалистыбыз бар. Берсе башлангыч класс укытучысы, берсе музыка укытучысы һәм берсе физкультура укытучысы. Безнең инде укытучыларның бөтен тормыш юлы, гомере шушы мәктәптә үтә, иртәне дә, киче дә без инде көнне төнгә ялгап, балалар белән бер гаилә булып эшләп киләбез. Һәм инде әлеге яшь укытучыларыбыз безнең бик күп матур чыгышлары белән конкурсларда катнашып, безне сөендереп торалар. Менә безнең инде яшь укытучыбыз башлангыч класс укытучысы Гизатуллина Айсылу профдебют номинациясендә быел катнашып, ул безнең лауреат исеме алды. Аның өчен инде без бик нык куандык. Коллективыбызга исәнлек, саулык, мәктәпләр эшләп торсын. Һәм инде мәктәпләргә яшь специалистлар һәр вакытта кайтып торсыннар. Сау-сәламәт булып, исән булып яшәргә язсын.